Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Бүгінгі тапшырының төп темалары хакында. Яңа елдан яңаша түләү, бердәм акчалата түләүләрне билгеләгәндә пенсионерларның керемнәренә караячаклар. Ахыры начар тамамланырга мөмкин. Балалар трамвай артына тагылып уйный. Моның өчен кем җавап бирә? Тишекләр аларны ямамыйлар инде. Берсе карамый. 27-нче комплекста яшәүчеләр юлларның начар булуыннан зарлана. Алар прокуратурага мөрәҗәгать итте. Штрафларны алдан түләүчеләргә 50% ташлама. Яңа елдан юл иминлеге инспекциясендә үзгәрешләр көтелә. Тиздән яңа ел, Кыш бабай бүләкләре көтә. Чаллыдан 3 укучыны Мәскәү чыршысына чакырдылар. Бу турыда тулырак Илсия Вәлиуллина сөйләр. 13 яшьлек кызга лифтта бәйләнгәннәр. Ул үзе яшәгән подъездагы лифтка таныш булмаган хатын-кыз һәм ир-ат белән керә. Хатын-кыз иртәрәк чыга, 40 яшьлек ир-ат кыз белән икәүдән-икәү генә калгач, балага карата оятсыз гамәлләр кыла. Нәтиҗәдә Сергей Свотневның наркология диспансерында исәптә тору ачыклана. Ул берничә тапкыр җинаять җаваплылыгына тартылган булган. Узнав о произошедшем, мать девочки обратилась. Бу хакта белгәч, кызның әнисе хукук сакчыларына мөрәҗәгать итә. Гаепләнүче шул ук көнне йорт каршындагы балалар мәйданчыгында кулга алына. Ир-ат үзенең гаебен танымады. Узган елның март айында булган тагын бер очрак буенча әле һаман да тикшерү бара. 34 яшьлек инвалид Дмитрий Афанасьев 13 яшьлек танышы белән җинси мөнәсәбәткә кергән. Мужчина стал требовать, чтобы девочка вступала в интимную близость. Ир-ат кыздан җинси мөнәсәбәткә керүне таләп итә башлый. Әгәр ул моны эшләмәсә, якыннарына барысын да сөйлим дип яный. Хәзер ир-ат һәм 13 яшьлек кыз арасындагы якын мөнәсәбәтләр 7 тапкырдан да ким булмавы ачыкланды. Гаепләнүче үзенең гаебен танымый. Гаепләре расланган очракта 2 шәһәрдәшкә дә 10 елга кадәр ирекләреннән мәхрүм ителү яный. Салкыннар башлану белән трамвайга тагылып йөрүче балалар саны артты. Бәлих булмаганнар инде үзләре өчен кызыклы булган маршрутларны да билгеләгән. Әмма әлеге экстремал спорт түре зыянлы, тулырак киләсе сюжетта. Әлеге видео узган ялларда глобус тукталышында төшерелгән шәһәр укучылары ялларын шулай үткәрә. Тик моны интернет челтәрендә күпләр уен итеп кенә кабул итте. Эх, были времена, и сам цеплялся. Это куда лучше, чем дома за компом зависать. Куда смотрят родители? Они не знают об этом наверняка. Всегда уж так каталась ребятня. Ой, да все, у кого трамвай рядом, так катались в детстве. Эх, вот она молодость. Трамвайга тагылып йөрүчеләрне зацеперлар дип атыйлар. Алар күбрәк 30-нчы һәм 45-нче комплекслар арасында һәм яңа трамвай линияларында йөри. Безнең иҗат төркеме экстремалларны очратмады. Әлегә җепшик көннәрдән соң хар эреп бетте диярлек. Шуңа күрә рельс араларында шуып булмый. Очень плохо я к ним отношусь. Мин моны хупламыйм, күрсәм аңлатырга тырышам. Тәгәрмәч астына кереп инвалид калырга да мөмкин бит. Поругать, что ли? Трамвайга тагылып шуның ахыры начар тәмамланырга мөмкин. Соңгы тапкыр аяныч очрак шәһәрдә 5 ел элек булды. Был такой случай на магазине КамАЗ. Бер малайның куллары вагоннан ычкынып китте дә, ул каршыга килүче трамвай юлына очты. Әле ярый каршысына килүче трамвайның йөртүчесе аны вакытында күреп ала. Навстречу вагону. Ул вакытта әлеге малай чак кына җәрәхәтләнми кала, аның әти-әниләрен административ җаваплылыкка тарталар. Балалар трамвайга тотынып катать иткәндә, әти-әниләрен җавапка тартабыз. Әти-әниләрен җавапка тартабыз. Статья буенча 5:35 Административный кодекс Российской Федерации. Бу статья буенча аларга штрафный санкция каралган. Тиздән инспекторлар трамвай юлларына кизү торырга чыгачак. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хабибуллина, яңалыклар. Информатны җимергән вандалларны тоттылар. Алар 27-нче комплекста яшәүче 16 яшьлек 3 яшүсмер. Исегезгә төшерәм, мәктәп тукталышында җир асты кишүендәге информатны узган атнада ватканнар иде. Белгечләргә аны алыштырырга туры килде. Хулиганнарның эзенә төшәргә кишүгә куелган видеокамералар ярдәм итте. Хәзер зыян күләме исәпләнә. Яшүсмерләрнең бу гамәле өчен аларның ата-аналарына түләргә туры киләчәк. Сүз уңаеннан бер информат 90 000 сум тирәсе тора. Аның ярдәмендә полициягә шалтыратырга, ашыгыч ярдәм чакыртырга һәм мәгълүмати технологиялар үзәге белгечләре белән элемтәгә керергә мөмкин.
Яңа елдан бердәм акчалата түләү, ягъни ЕДВ пенсионерның кеременә карап биреләчәк. Үзгәрешләр Татарстан халкына адреслы социаль ярдәм турында республика законында чагылыш тапты. Түләүләрне исәпләү максатыннан социаль яклау идарәсе белгечләре шәһәрдәшләрнең керемнәре турында мәгълүматны тикшергән. Бердәм база аша хезмәт хакын, коммуналь хезмәтләр һәм балалар бакчалары өчен күпме түләгәнлекне ачыклап була. Теманы хәбәрчебез Гүзәл Шихапова дәвам итә. Киләсе елдан хезмәт ветераннарының бір өлеше ташламаларсыз калачак. Халыкка адреслы социаль ярдәм күрсәтү турындагы законга үзгәрешләр кертелде. Хезмәт ветераннарына әлегә абонент линиясы һәм элемтә өчен 50% ташлама каралган булса, яңа елдан ул бары тик абонент линиясы өчен генә саклана. Гади пенсионерлар өчен дә үзгәрешләр каралган. Әлеге категориягә кемнәр керүен белгечләр тагын бер кат искәртте. Обычные получатели пенсии. Бу категориягә гади пенсия алучылар керә. Алар бернинди ташламалы категориягә кертелмәгән. Хезмәт ветераны да, инвалид да, Чернобыльдә хезмәт иткән һәм репрессияләнгән кешеләр түгел. Алар яше җитеп пенсиягә чыгучылар, башка ташламалары юк. Бердәм акчалата түләү, ягъни ЕДВ әлегә 399 сумны тәшкил итә. Яңа елдан соң ул пенсионерларның кеременә карап билгеләнәчәк. Мәсәлән, 20 мең сумнан азрак акча алучылар 427 сум, аннан күбрәк керемлеләр 280 сум алачак. Шәһәрдәшләр үзенең нинди ташламалы категориягә кергәнен белеп торсын өчен фатир өчен түләүләр квитанцияларының икенче ягында мәгълүмат урнаштырылды. Керемнәрне бердәм база аша тикшергәннәр. Сорау туган очракта күрсәтелгән телефон номеры аша шалтыратырга мөмкин. Чаллыда барлыгы 24 кайнар элемтә эшли. Он может обратиться в органы социальной защиты, и у каждого вот в счет-фактуре на оборотной стороне написана дата, когда мы ждем его. Керемнәрне тикшерү нәтиҗәсендә хезмәт хакларын тулысы белән күрсәтмәүче гаиләләр дә ачыкланган. Хәзер мондый гаиләләргә социаль ярдәм күрсәтелми. В социальной защите у нас... Бу социаль яклау идарәсе эше түгел диләр. Юк, бу безнең эш. Без пособиены керемнәр нигезендә билгелибез. Шуңа күрә кемнең күпме акча алганын белергә тулы хакыбыз бар. Әлегә беркемнең дә зарланып прокуратурага мөрәҗәгать иткәне булмады. Мондый тикшерүләр керемнәрен дөрес күрсәтмәүчеләр күп булуын күрсәтә. Гаиләнең дөрестән дә социаль яклауга мохтаҗ булуын исбатлар өчен комиссия төзелә. Социаль яклау идарәсе хезмәткәрләре гаилә яшәгән торакны тикшерә. Шуннан соң гына карар чыгарыла. В этой ситуации мы документы заявления, которые не забираются... Бу очракта без гаризаларны ведомстволар консилиумына җибәрәбез. Алар гаилә яшәгән торакка барып тикшерү үткәрә, көнкүреш шартларын өйрәнә, баланың киергә киеме, ашарына ризыгы бармы икәнен карый. Социаль яклау идарәсеннән ярдәм алу өчен матди түләүләр үзәкләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Алар Яңа шәһәрдә 17дә 11 һәм ГЭС бистәсендә 4дә 2 адресы буенча урнашкан. Яңа елдан гамәлгә керәчәк үзгәрешләр нәтиҗәсендә шәһәрдәшләрнең әлеге үзәкләргә күпләп килүе ихтимал. Шуңа күрә белгечләрнең кабул итү сәгатьләре озайтылачак. Алар шимбә көнне дә эшләячәк. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Тикшерү комитеты суд приставына карата җинаять эшен тикшерүне төгәлләде. Роберт Алтынбаев вәкаләтләрен арттыруда гаепләнә. Тикшерү версиясе буенча ул җаваплылыгы шикле җәмгыять генераль директоры булып эшләгән вакытта товар билгесен теркәү һәм модельләр җитештерү өчен патент алуга гариза яза. 2014 елда ул беркемгә дә хәбәр итмәстән янә сәнәгать милке федераль институтына мөрәҗәгать итә. Товар билгесен башка җәмгыять исеменә теркәүне сорый. Бу оешмаларның нибары хәрефләре генә аерылып тора. Әлеге җәмгыятьнең барлык акцияләре Роберт Алтынбаев исемендә була. Летом 2014 года не уведомив остальных участников. 2014 елның җәендә ул җаваплылыгы шикле җәмгыятьнең башка әгъзаларын кисәтеп тормыйча система ЕВК товар билгесен система ЕВК сәүдә йорты исеменә күчерүне һәм 11 патентны үз исеменә рәсмиләштерүне сорый. Нәтиҗәдә 2015 елның февралендә товар билгесен сәүдә йорты исеменә күчерәләр. Роберт Алтынбаевның әлеге гамәле җаваплылыгы шикле җәмгыятькә 1 миллион 800 сумлык зыян сала. Хәзер товар билгесен җайланмалар җитештереп сатканда да куллана алмыйлар. Суд приставы вазифасында эшләвен дәвам итә. Ул гаебен тулысынча таныды. Татарстанда түләүләрдән качып йөрүчеләрне машина йөртү хукугыннан мәхрүм итә башлыйлар. Бу хакта чикләүлеләрне суд приставлары билгеләячәк. Бүген бу хакта министрлар кабинетында үткән брифингта Татарстанның баш суд приставы Радик Ильясов хәбәр итте. 2016 елның 15 январыннан приставларга шундый вәкаләт бирелә. Законга үзгәрешләр кертелү түләүләрне юллап алуны хәл итәргә булышырга тиеш. Белгечләр әйтүенчә, бурычлылар арасында милке булмаган, әмма шул ук вакытта кыйммәтле машиналарда йөрүчеләр күп.
27-дә 14 йорты янындагы юлның торышы судка барып җитте. Шәһәрдәшләрнең күп санлы мөрәҗәгатьләреннән соң прокуратура башкарма комитетны судка бирде. Юл чыннан да начар хәлдәме, урында хәбәрчебез булып кайтты. 27-дә 14 йорты янындагы юл иң начары. Комплексте яшәүче шәһәрдәшләр шулайды. Чокыр-чокыр җимерелә башлаган асфальт һәм бу инде еллар буе дәвам итә. Тишекләр аларны ямамыйлар инде. Берсе карамый, ЖЭКка бер нәрсә кирәкми. Мэр караса инде. Юллар начар, арка янында чокырлар бар. Чокырларда тегермешләр имгәнә. Шәһәрдәшләрнең түземлеге төкәнгәннән соң алар прокуратурага мөрәҗәгать иткән. Юлның торышын юл иминлеге инспекторлары белән берлектә прокуратура хезмәткәрләре тикшерде. Нәтиҗә бер. Юл чыннан да тиешле таләпләргә туры килми. Хәзер прокуратура эшне судка җибәрде. Бу инде башкарма комитетка карата беренче генә шикаят түгел. В текущем году было направлено 68 исковых заявлений. Быел барлыгы 68 шикаят булды, 61-е уңай хәл ителде. Алар барысы да судка тапшырылды. Без автомобиль юллары предприятиесе директоры белән телефон аша элемтәгә кердек. Аның сүзләренә караганда 27-дә 14 йорты янындагы юл киләсе елның эш планына кертелгән. Аны төзекләндерү язын һава шартлары яхшыру белән башланачак. Есенханова, Ксения Антонова, яңалыклар. Штрафларны алдан түләүчеләргә 50% ташлама. Яңа елдан юл иминлеге инспекциясендә үзгәрешләр көтелә. Тиздән яңа ел, Кыш бабай бүләкләре көтә. Чаллыдан 3 укучыны Мәскәү чыршысына чакырдылар. Бу турыда тулырак Илсия Валиуллина сөйләр. Удобные теплые куртки Аляски отечественного производства торговой марки Nordwind. Только в салоне мужской одежды «Джентльмен» от Алсу. Сюмбике 1405. Папа, гуляй со мной, пожалуйста. Когда я был в твоем возрасте, я был самостоятельным. Иди сам погуляй. Любовь и внимание не должны ослабевать ни на минуту. Мы заставим ваши деньги работать. Таджил Инвест 34 87 11. Артроз, остеохондроз, варикоз. Болезней много, аппарат один. Алмак 01. Новогодние скидки на Алмак в аптеке Милфарм 17А/1. Электросчетчики любые, недорого. Маргарита 301, телефон 38 04 04. Дорогие жители Татарстана, в санатории Ува акция «Любимые соседи». Только при заезде 18 декабря скидка 25%. Бронирование по телефону 5 20 41. Успей купить квартиру по новогодней скидке 8%. Сувар Холдинг, созидая во благо. Клиника Семенова Вита, Санкт-Петербург. Излишний вес, алкоголизм, табакокурение. Телефон 366 159. Оптово-розничная компания «Кирпич-сервис» предлагает широкий выбор кирпича. Более 100 видов. Все материалы в наличии. Доставка в течение одного дня. Наш адрес: Мензелинский тракт, 29/4, база «Стройбат». Телефоны 31 31 81 и 40 22 23. Люблю я внука на плечах катать, а недавно плечи стало ломить. Сват дал мне желтый крем «Долгит», совсем другое дело. «Долгит» – немецкое качество по доступной цене. Сіз яңалыклар чыгарылышын карыйсыз, без дәвам итәбез. Коррупцияга каршы ничек көрәшергә? Әлеге сорауга җавапны Республиканың адвокатлар палатасы оештырган консультация пунктларында табарга мөмкин. Бушлай юридик консультация халыкара коррупция белән көрәш көне уңайыннан уздырыла. Пунктлар Чаллыда 3 адрес буенча иртәнге 8-дән кичке 5-кә кадәр эшли. Шәһәрдәшләрнең ришвәт белән бәйле сорауларына тәҗрибәле белгечләр җавап бирә. Әлеге чара 9 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Мы разъясняем сам федеральный закон. Без консультациягә килүчеләргә федераль закон турында аңлатабыз. Кайберәүләр мондай очракларга юлыгалар, әмма ришвәт сүзнең төшенчәсен аңлап бетермиләр. Әлеге консультация пунктлары шәһәрдәшләргә законны дөрес аңлатыр өчен һәм проблеманы алга таба чишүдә юнәлеш күрсәтер өчен кирәк. Тизлек өчен ташлама. Татарстанда юл иминлеге инспекциясына штрафларны 20 көн эчендә түләүчеләрне яңа елдан 50% ташлама көтә. Бүген бу хакта министрлар кабинетында узган брифингта баш автоинспектор Рифкат Миниханов хәбәр итте. Теманы хәбәрчебез дәвам итә.
Штрафларның 99%-ы 50% ташлама белән түләнергә мөмкин. Тик моның өчен аларны 20 көн эчендә түләү кирәк. Дөрес яңалык, штрафларның барысында да кагылмый. Алар арасында тизлекне бик нык арттыру, транспорт белән эшкән хәлдә идарә итү тора. Это все правильно. Легкое нарушение. Быстрее оплатил, меньше заплатил. Грубое нарушение. Не должно быть поощряться. Штрафлар түләм ясамаска тырышырмын. Әгәр дә штрафым булса инде, вакытында түләргә тырышырмын. Татарстанда барлыгы 11 ай эчендә штрафларны вакытында түләмәгән өчен 21 мең беркетмә төзелгән. 500 кеше мәҗбүри эшләргә тартылган. Моны булдырмау юлы бик җайлы. Бу хакта бүген брифингта баш автоинспектор Рифкат Миңнеханов сөйләде. Самое главное, чтобы не платить, не нарушать, да? Иң беренче чиратта штраф түләмәү өчен кагыйдәләрне бозмау кирәк. Дөрес, бүген барысы да электрон версиядә, әмма шулай да штраф түләгәч, квитанцияларны ташларга ашыкмагыз, ул 2 ел саклансын. Законга үзгәрешләр яңа елдан кертеләчәк. Штрафлар турында төгәл мәгълүматны Юл иминлеге дәүләт инспекциясе һәм дәүләт хезмәт порталында белергә мөмкин. Лесен Ханова, Константин Величко, яңалыклар. ОСАГО полисларын камералар тикшермәячәк. Бу хакта республиканың баш автоинспекторы Рифкат Миңнеханов хәбәр итте. Моңа кадәр халык арасында юлдагы күзәтү камералары машина йөртүчеләрнең ОСАГО полисларын да тикшерәчәк дигән сүзләр йөрде. Бу проект ялган полислар белән көрәшү максатын күздә тотты. Быел гына да аларның саны 2 тапкыр артты. Әмма әлегә республикада камераларны бу максатта куллану турында карар кабул ителмәде. Шалыдан 3 укучы Кремльгә чыршы бәйрәменә барачак. Алар инде 24 декабрьдә юлга кузгалырга тиеш. Мәскәүдәге төп чыршы бәйрәмендә катнашу мөмкинлеге уку алдынгыларына һәм җәмәгать эшләрендә актив булганнарга бирелә. Быел әлеге хукукка ия яшь шәһәрдәшләребез белән хәбәрчебез Илсия Валиуллина танышты. То есть в равных треугольниках, соответственно, элементы равны, и СБ равно СА. Олина Мөхәммәд Вәлиева быел Кремльгә чыршы бәйрәменә барачак. Ул 26-нчы гимназияның 7-нче сыйныфында укый, староста. Фәннәрдән бигрәк тә математиканы ярата. Узган ел республика олимпиадасында беренче урынны алган. Әле күптән түгел генә яшь математикларның Екатеринбургта узган Урал турнирында катнаша. Олина командасы анда да беренче урынны яулый. Много тренируюсь дома по математике, решаю задачи. Бик күп шөгыльләнәм, математикадан мәсьәләләр шишәм. Каникул вакытларында математика буенча лагерьларга барам. Анда да шөгыльләнәм. Мәсьәләләр катлаулы булмаса да минем өчен кызыклы. Сыйныфта Ольга Владимировна белән атнага 2 тапкыр өстәмә түгәрәк дәресләрдә эшлим. Алина отличается от многих, во-первых, своим трудолюбием. Олина башкалардан эш сөючәнлеге, мөстәкыйльлеге белән аерылып тора. Беренче чиректәге билгеләренә карасак, анда аның 3 кенә 4-ле, 100дән артык 5-лесе. Һәм бу 7 ел рәттән шулай. Мәскәүдә уза торган төп яңа ел чыршысына ел сайын мәктәпләрдән иң яхшы укучыларны чакыралар. Алар арасында 78-нче лицей укучысы Ләйлә Саттарова да бар. Мин бу чыршыга инде 2нче тапкыр барам. Узган елда да мин анда булдым, миңа бик ошады. Анда безгә бүләкләр бирделәр. Кыш бабай һәм кар кызы белән чыршы әйләндек. Һәм бу юлы да бик матур булыр дип уйлыйм. Лейла безнең класста яхшы укый, һәр ярышларда катнаша, беренче урыннар ала. Ул математикада, обществознание, история да яхшы белә. Быел Казанга Кыш бабай чыршысына Чаллыдан 300 бала чакырылды. Ә Мәскәүнең Үзәк чыршысына 3 укучы чакырылды. Уку алдынгылар арасында музыкант та бар. Рауль Камалов 2нче музыка мәктәбенә 7 яшьтән йөри. Франция, Италиядә узган бәйгеләрдә катнашып, зур уңышларга ирешкән. Быел Ялтада Мәскәү укытучыларыннан осталык дәресләре алган. Кремльгә чыршы бәйрәменә чакырылуым өчен укытучыма рәхмәтлемен ди ул. Музыкадан тыш мин футбол, шахмат уйнарга яратам. Ләкин миңа вакытым эс. Мин аның өчен укытучыга рәхмәтләр. Кремль чыршысына балалар 24 декабрь кичендә Казаннан поездда кузгалачак. 26 көнне аларны төрле экскурсиялар һәм Кыш бабай бүләкләре көтә. Илсия Валиуллина, Ленар Султанов, яңалыклар.
Кремль шыршысына бара алмаган укучылар да мәхрүм калмаячак. Чаллыда 400-гә якын бәйрәм чарасы оештырыла. Дөрес, мэр шыршысын уздыру урыны үзгәрәчәк. Бәйрәм башка елларда Боз сараенда үтсә, быел ул КАМАЗ мәдәният сарае, орган залы, энергетик мәдәният сарае һәм мастеровые театрында узачак. Сабан туйлары кайчан булачагы да билгеле. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов 2016 елда Казанда һәм республика районнарында милли бәйрәмебезне уздыру көннәре турындагы указны имзалады. Сабан туйы район һәм шәһәрләрдә 4 һәм 5 июньдә, Казанда 9 июльдә үткәреләчәк. Әлегә Чаллы Сабан туйының датасы билгеле түгел. Бәйрәмнәрне оештыру Татарстан хөкүмәтенә йөкләнә диелә документта. Шулай ук бу эштә муниципаль берәмлекләр һәм оешма предприятиеләр дә катнаша. Һава торышы янә шаккаттыра. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгыннан алынган мәгълүматларга караганда, 8-ннән 9-на каршы төндә Татарстанда көчле җил көтелә. Аның тизлеге 24 метр секундка кадәр җитәргә мөмкин. Юлларда бозлавык саклана, күз күреме начарая. Коткаручылар зур ихтыяҗ булмаган очракта ерак юлга чыкмаска киңәш итә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы яңалыклар иде. Студияда Роза Хабибуллина булды. Юлларда сак булыгыз.